Отложив все дела, вы приехали сюда. Бир ғасырлық тарихи болған орман хужалығы күллиеті бүгін дәрежелі қонақлар қабыл етті. Иртеден яңғыр себелеп тұруның да тирен мәғнәсі бар сыман. Бұл құры елда орманға яңғыр керек. Мен 1921 жылда Биклян орман мәктәбі Мамадыш кантоны қазіргі Кукмара районының Лубян ауылына көшірілді. Міне шул шырдан әлгі техникумы негізі салына дайынды. 22 оқушыдан тұрған бірінші түркім Евгений Лебедев зор жер білеуші тізіткен бинада Урман үстірісірлеріне еріне башлай. Бүгін бірде түрлі видео кадрлар білін бір реттен тарихи һәм фәнни яқтан әһәмиәтле документлардан да танышырға мүмкін. Бір ғасыр ішінде білім беру ретінде 10 мыңға яқын білгіш оқып шыққан, қазір бірде 300 студент. Олар білен президент һәм қонақлар оралаша. Бұл егіт қызлар орманшы, иқтисадшы, техник білгішліктер өзләштіре. Марсель Низамиев оршы егіті орманшылар династиясынан. Олар дәрісте мен шундай махсус препараттар ярдәмендә ағаштардың сәламәтлеген тикшере. Мен бик кеше орманшы. Мен болашақ вақытта урманда бик көп бабам белән йөргәнем. Шуңа күрә килдем. Әйе. Урманчылар хезмәте агач үстерүгә түгел, бурычлары замана белән бергә бару, үсү. Урман хуҗалыгын цифрлаштыру бүген төп максатларның берсе. Монда яңа технологияларны кунакларга тәкъдим иттеләр. Хәзер урманнарны космостан да күзәтеп торачаклар. Урман хуҗалыгында цифрлаштыру ул бик зур әһәмият алып тора, чөнки ул безгә незаконны рубкаларны, шушы бөтен космостан термик нукталарны карап торырга, безнең урманчы хезмәткәрләренә бик зур булышы булып тора. Хәзерге көндә инде без 100% урман карталарын оцифровали, һәм бу интернет ярдәмендән безнең бөтен хезмәткәрләребез шушы системаларда эшләп килә. Көндәлек рәвештә бу безнең өчен бик уңайлы формат дип табабыз. Лубяндагы истәлекле вакыйгага бөтен республикадан урман хуҗалыгы белгечләре җыелган. Алар үзләренең эшләнмәләрен тәкъдим итте. Бәйрәм урман уртасындагы оланда дәвам итте. Монда республика урманчылары бу тармакта эшләп ялга чыккан ветераннар, яшь белгечләр. Рөстәм Миңханов Лубян урман хуҗалыгы көллиятының 50 еллыгына әтисе белән килгән булган. Ул шул чакны искә алды. СССРның ат казанган урманчысы Нургали Миңханов үзе дә бу уку йортында белем алган. Еллар узса да бу көллияттә сыйфат атлы білім беруге ихтимарның кимеуін белгілеп өтті. 100 жыл элек мына мында оқу йырты келіп шықты. Әгер де бұл оқу йырты болмаса, мен білмем, орман қожалығында қайдан іштерге кішілер олған болыр еп екен. 100 жыл дәрежесінде бұл оқу йырты дәрежелі 10 мыңға яқын ішмәкі специалистлар әзірледі. Әлбәттә, бүген көндә дә менә без карап чыктык. Уку шартлары, мөмкинлекләр, технологиялар барса да дөньядагы бүгенге бөтен таләпләргә туры килә. Әлбәттә, Лубян үзе дә бик матур, Татарстанның иң матур җирләренең берсендә урнашкан. Мәскәүдән килгән дәрәҗәле кунаклар Татарстан урман хуҗалыгы эшчәнлеген югары бәяләде. Татарстан сейчас является лидером. Татарстан урманнарына торгызу һәм үстерү буенча алдынгы төбәк соңгы елларда урманчылык өлкәсенә игътибар артты. Җитәкчелек тә ярдәм итә. Шуның бәрабәренә матди техник база ныгый. Сез җитди проектларда да теләп катнашасыз. Алдынгы урман хуҗалыгы хезмәткәрләре президент һәм башка дәрәҗәле кунаклар кулыннан дәүләт бүләкләре алды. Бу истәлекле көн уңаеннан бүген монда агачлар да утырттылар. Кукмара районыннан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы.